Сәлем дуслар, яңа елның беренче айының яртысы инде узып та китте. 2022 елга куелган максатларга инде ирешергә вакыт. Һәм шулай ук яңа ел сәгатьләреннән соң әкренләп фигураларны үз формасына китерергә кирәк. Шулай бит? Руслан, синең сүзләр. Шупан сингел вакытта да мотор килешегә әзер кебек дип әйтергә тиеш. Шупан, син һәр вакытта да мотор, һәр вакытта да шейгә әзер кебек күренәсең. Әйдәгез, топшыруны туктатыйк әле. Руслан, нишлисең син? Әле бит без топшыруның башына төшәбез, син инде 50 топшыру яздырган кебек буйыккансың. Буйыкмадым мин Шупан, барда тәртиптә. Уф, Руслан, әйдә инде күңеллерәк. Шупан, югым килә мин. Юк, әйдәгез саблай эшлибез. Хәзер топшыруны тиз генә яздырабыз да, анасын синнән ташырга чыгабыз. Тимер аякта йөрәбез, шулай бит? Әйдә. Тик баша топшыруны төшерик. Шупан, юк. Бер кайда барасың килми дөресен икән, бер нәрсә эшлисең килми хәзергә мискин икән. Тик утырырым дөресен. Руслан, ничә тигән сиңа? Миндә бер идея бар. Тик витезмәдән соң. Ешкыралы берничә дистә ел элек кенә ие шәһәр була һәм сәяхәтчеләр аңа артык игътибар күрсәтми. Ләкин 2000 елларда барысы да үзгәрә, шәһәрне төзекләндерү һәм үзгәртү башлана. Ешкыралы әкияти шәһәрчеккә әйләнә. Хәзер Мари Республикасы импортны алыштыру буенча лидерлыкка омтыла һәм шәһәрнең төрле өлешләре бүтән илне яисә бүтән шәһәрне хәтерләтә. Монда инде сез узган чыгарылышта күрдегез. Ләкин биредә кызыклы урыннар әле бик күп. Киттек. Бу шәһәрнең төп урыннарының берсе. Сез Ешкыралага берничә көнгә, хәтта берничә сәгатькә генә килсәгез дә, бу урынны күрмичә китергә һичшиксез ярамый. Ешкыралада Цривококшайский кирмәне 2009 елның 4 ноябрендә Мари Эл Республикасы көненә багышланып төзекләндерелә. Комплекс кайчандыр Цривококшайскийның утрауы торган урында урнашкан. 1919 елга кадәр шәһәр нәкъ шушындый исем йөрткән. Тарихи-мәдәни комплекс Совет урамы 104/1 йортында урнашкан. Ләкин ни кызганыч, әлеге бина вандализм аркасында бозылып килә. Кирмәннең диварлары кирәкмәгән язулар белән каплана. Курчак театры биредә рус һәм морей телләрендә спектакльләр күрсәтәләр. Сез инде күптән бала булмасагыз да морей иле мәдәниятен аңлау өчен бирегә килү ким булмас. Ә инде сезнең безнең кебек кирип спектакль карарлык вакытыгыз юк икән, әлеге бинага тышкы яктан булса да карап китегез. Чөнки ул Казанда кебек үк замок формасында ясалган һәм искиткеч матур. The penny arcade, the games that we played, the fun and the prizes. The Halloween hop when everyone came. Дуслар, без Мари иленең иң матур җирләренең берсенә килеп җиттек. Диңгез күзе! Сезнең шуннан да бөтен матурлыкны күрәсегез килсә, монда әлбәттә җәйгене килергә кирәк. Шуңа күрә мин сезгә җәйге кадрларны күрсәтәм. Диңгез күзе бик үзенчәлекле табигый объект. Җирле халык күлне республиканың төп истәлекле урыннарының берсе дип йөртә. Чыганак үз исемен гадәти булмаган форма һәм төс ярдәмендә алган. Кыш очышы биеклегендә күл идеаль түгәрәк булып күренә, ә андагы су зөбәрҗәт төстә. Җирле халыкта бу урын белән бәйле төрле легендалар бар. Аның берсе буенча бер вакыт егет бер кызга гашык була һәм алар арасында саф, чиста мәхәббәт уяна. Ниһаять, әлеге мөнәсәбәтләр туйга кадәр барып җитә, ләкин туй алдыннан күрәзәче егет белән кызның абыйлы сеңлеле булуы турында әйтә. Димәк, никах мөмкин түгел. Ләкин гашыклар бер нәрсәгә дә карамыйча туйны уздырырга булалар. Әлбәттә, изге җаннарга бу ошамый һәм туйның иң кызган вакытында алар астында җир була һәм яшьләр җир астына китә. Менә бу зәңгәр яшел су аларның күз яшьләре дип сөйлиләр. Һәм инде бүгенге көндә дә әлеге су янына килсәң,
Мында ниндидер зорланып жылаучы тавышны ишетергә була диләр. Белмим, дөрестірме, юктырма, ләкин миңа калса, шул кадәр матур һәм гүзәл урын мондый күңелсез вакыйгалар белән бәйле булырга тиеш түгел. Moments filled with love. The telephone call that tied up the line for hours and hours. Руслан, әйдә хәзер без синең белән бер тренинг үткәрәбез һәм аннан соң синең тормышың үзгәрәчәк. Шулпан, бер беләшен. Тиздән тапшыруны яздырабыз да, аннан соң һәр кеше үз эшен Уф, инде Руслан, шуны әйтәм сиңа. Хәзер сиңа ул тренинг бик кирәк. Аны нәкъ менә синең кебек боеккан һәм тормышның кызыгын югалткан кешеләргә эшләргә кушалар. Руслан, әйдә инде, ул бик гади. Менә кара. Нинди генә вакыйга булса да инде, сиңа кем генә нәрсәне тәкъдим итә дә, син барысына да әйе дип җавап бирергә тиеш. Һәм ышан миңа. Аннан соң синең тормышың күпкә яхшырак булачак. Әйдә инде, Руслан. Ну, син ризалашсаң? Яра, син ризалашсаң, мин инде күптән сиңа вәгъдә иткән эшне алып киләм. Ризамы? Моңа ризалашырга була. Менә сез өчен. О, менә. Ярар, әйдә эшләп карыйк. Афәрин, Руслан. Әйдә, син иң җиңелдән башлыйк. Хәзер бергәләп, дуслар белән видео язма карыйбызмы? Әйе. Менә бит җиңел. Карыйбыз. Карыйбыз. Бу җырны тыңлап инде туйдым. Монысы да былтыргыдан калган җыр. Яңа ел димәк яңа проблемалар. Бөтен җырлар да искереп беткән шикелле. Бәлки яңа җыр тыңлар өчен яңа җырчы белән танышырга кирәктер. Мин беләм сезне кем белән таныштырам. Әйдәгез, тизрәк киттек. Илиза Гайсина, җырчы, автор башкаручы. Тумышы белән Башкортстан Республикасының Кушнаренко авылыннан. Алабуга мәдәният һәм сәнгать көллиятен тәмамлаган. Хәзерге вакытта Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында белем ала. Күп кенә бәйге һәм фестивальләр лауреаты. Яш ярымда җырлый башлаганмын. 4 яшымда беренче тапкыр сәхнәдә чыгыш ясаганмын. Аннары инде шушы елдан һаман киләм. Мәктәптә укыганда махсус белем юк, чөнки мин авылда туып үстем. Бездә андый музыкаль школалар, музыкаль мәктәпләр булмады. 9нчы классны тәмамлагач, Алабуга мәдәният һәм сәнгать көллиятенә укырга кирдем. Анда укып чыктым да, аннары үземне эзли башладым яңадан. Бүтән өлкәләрдә дә эшләп карадым. Барыбер шушы сәнгатькә киридән әйләнеп кайттым. Тормышыма туры күрә белик дуслар, яши белеп кирәк яшәргә, сабыр булып каршы искән җилгә, яшен булып күктә яшнәргә. Син танылган җырларга каверлар яздырасың. Каверлар яздырганда популяр булу өчен нәрсә эшләргә кирәк? Мәдәният йортында эшләгәндә үземнең коллегам Айдар белән бергәләп видеолар төшерә башладык. Кешеләр яраткан, кешеләр белгән популяр җырларга видеолар төшереп, аларны Инстаграмга урнаштыра идек инде. Ул да үзенең страницасында урнаштыра иде. Мин дә шулай ничектер подписчиклар да җыела башлады. Аллага шөкер, бүгенге көндә 8000-гә якын подписчигым бар. Язылучылар артып һәм синең страницаңда ызыкка калсыннар өчен, минем уйлавымча, күңелеңә нәрсә шуны төшереп, халык белгән, халык яраткан җырларны җырлап, кертергә, урнаштырырга кирәк һәм дә инде ихлас булырга кирәк. Ихласлыктадыр бөтен эш миңа калса. Син икәнсең, гомрем буе эзләгән бу дөньяның гүзәллеген, күрдем синең күзләреңнән. Син җырчы гына түгел, әле балаларга да белем бирәсең. Үзеңне беренче чиратта җырчы дип саныйсыңмы, әллә инде укытучымы? Хәзерге мизгелдә үземне күбрәк укытучы буларак күрәм, ләкин җырны да, иҗатны да ташламаска иде. Яңа җырлар ясап, барыбер шушы юлдан тай булмаска. Миңа килгән кунаклар гадәттә уен уйнамыйча китмиләр, шуңа күрә мин синең өчен дә уен әзерләдем. Әгәр дә син әзер булсаң, кагыйдәләрне аңлатам. Әзер булсаң, кагыйдәләрен тыңла. Бик җиңел дөресен әйткәндә, бу синең җырларың һәм аларның
һәр җөмләдә нибары бер хәреф генә, беренче хәреф генә күрсәтелгән. Һәм сиңа шулардан нинди җыр икәнен белергә һәм җырлап бирергә кирәк булачак. Тырышып карыйм иде. Шулай итеп, синең өчен беренче җыр менә мондайрак. Так, бу беренче юлаймы? Бу беренче ел, икенче ел, өченче, дүртенче. Үземнең җырыммы бу? Бугай инде. Карале, что-то не знаю. Менә булай дип әйтсәм, миңа дип әйтсәм, сиңа ярдәм буласың. Что, карале шо. Чакыр мине янарыңа, анда дөнья ямьлерәк, диңгезләрне кишәр өчен миңа бары син кирәк. Афәрин. Забойладым, конечно, моны вообще. Антала барган җыр димәк бу. Күптәннән җырлаган юк инде. Һәм соңгы җырым калды синең өчен. Тау бар менә. Так. Ләфин җыркән. Үзең икән юатучым, үзең икән яратучым, яшәүтәмен аңлатучым, үзең икән. Афәрин. Бу миңа калса бөтен җырлар арасыннан иң җиңеле булды. Нишләп бәлки аның аерым мәхәббәте бардыр бу җырга карата. Бу җыр иң өр-яңасы. Шуңа күрә. Әле онытылмаган. Гадәттә миңа килгән кунаклар биремне бик озак һәм катлаулы итеп шишәләр, ләкин син бик җиңел генә барысын да башкарып чыктың. Афәрин сиңа. Рәхмәт, Гөлназ. Бик тиз димәсдем, конечно. Ну, нәрсәдер булды инде, әйме. Әйдәле форсаттан файдаланып минем подписчикларга сәлам юллыйк әле. Әйдә. Хәерле көннәр. Сәлам. Исәннәрмесез? Без бүген Гөлназ белән бик кызыклы әңгәмә алып барабыз. Яшьләр тукталышы дигән тапшыруда карамый калмагыз. Кайчан Сез нәрсә безнең видео төшергәнне карап торасызмы әле? Анда тапшыру бик күңелле бара, шуңа күрә безне караганчы тизрәк алга таба безнең тапшыруны карагыз. Ә без видео төшерә торабыз. Кәефләрегез ничек сезнең? Менә бит Руслан, тренингны син итәсең. Әнә минем дә кәефем күтәрелде. Шулай, Шулпан, анысы дөрес. Минем шундый сорау бар. Әгәр дә мин бер инде тәкъдимгә хәзер юк дип эндәшсәм, нәрсә була? Мин тренингта катнашмый булып чыгам инде, ничек кирәк? Руслан, инде син бу тренингны башлагансың икән, аманнан соң юк дип әйтсәң, синең бөтен тормышың күңелсез булачак. Шуңа күрә алай дип әйтергә ярамый. Гомумән әйтергә ярамый. Юк, ярамый. Руслан, әйдә инде белән тренингны дәвам итеп, мин сиңа хәзер тагын бер сорау бирәм. Син минем туңдырма яратканны беләсеңме? Әйе. Руслан, хәзер минем менә әле генә имеш шуна кадәр каты туңдырма ашысы килеп китте. Менә хәзер ашысы килә. Син миңа алып киләсеңме? Нәрсә? Әйе, Шулпан, алып киләм, чөнки миңа юк дип әйтергә ярамый. Бар. Без достар видеозыма карыйк. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургали улы Миңнеханов ярдәме белән 2021 елның 1 август көнендә Шаян ТВ телеканалында TikTok Шаян ТВ фабрикасы үз эшен башлап җибәрде. Әлеге фабриканың төп максаты татар телен популярлаштыру, татар балаларын берләштерү. TikTok Шаян ТВ фабрикасын ачып җибәрү белән бергә махсус контент ярдәмендә бөтен дөнья балаларын туган телгә, милли мәдәнияткә тарту мөмкинлеге туачак. Бүген без Шаян ТВның TikTok аккаунты йөзләре белән танышырбыз. Ләкин сез инде аларны яхшы беләсездер. Алар Шаян ТВ йолдызлары. Мәсәлән, яраткан Дәвани. Әлфин апа, сөйләп китегез менә, сез бу TikTokка гомумән ничек килеп эләктегез, видеолар төшерү ничегрәк бара? Миңа калса видеога төшерү бик әйбәт бара дип уйлыйм, чөнки ул минем үземә бик нык ошый. Ник дигәндә, мине яшьләр чакыргач, мин шул хәтле сөенеп килдем моңа. Аны ничек дип аңлатырга да юк. Менә август айыннан башланып китте бит инде бу безнең чыгуларыбыз. Президентыбызга бик зур рәхмәт. Ул шулай хәер хак булып, яшьләргә һәрвакыт юл ачып тора бит инде безнең. Бу бигрәк тә менә шушы Шаян ТВның безнең чын үзебезнең татар телендә эшләп килгән Шаян ТВның TikTokы миңа ул
бик ошый. Чөнки кыскалыкта осталык диләр хәзер заман таләбе дип уйлыйм инде мин аны. Замана балалары озак сәгатьләр буе синең сөйләп утырганыңны алай тыңлап та тормый. Алар гына түгел, үзебез дә хәзер инде әйе кыска заманга ияреп, менә чын мәгънәсендә кыскалыкта осталык дип юкка әйтмиләр. Шул кыска гына вакыт эчендә нәниләребезнең күңеленә кемнәр безне карый, менә аларның күңелләренә шундый яхшылык, матурлык, ягымлылык, яктылык ырлыклары күчерәсем килә минем. Менә барбер бит инде ул күңелгә кирип кала. Ул әйтәләр бит әле 100 кат сөйләгәнче бер кат күрүң яхшы дип әйме. Менә аның телевидениенең бөтен хикмәте дә шундадыр инде. Күрәсең һәм инде рәхәтләнеп шул синең күңелеңә кирип кала. Менә сез төшкән күпчелек видеолар безнең аккаунтта, алар теге татар телен өйрәнү белән бәйле инде. Менә сез аңа ничек карыйсыз? Ул да бит инде шулай яңа форматта аңлатыла. Әйе, менә бу инде миңа калса, минем күңелемнән, чын күңелемнән эшләгән минем максатым да шулдыр. Чөнки безнең Шаян ТВ да бит инде ачылды, телевидениебез менә шул 24 сәгать буена чын татарча сөйләп тору. Балалар үз телләрен камил белсеннәр дигән минем менә чын күңелемнән максатым.Ыныкларым да бит инде карый барсы дәйме. Алар рәхәтләнеп үз телебездә сөйләшәләр. Менә шушы TikTokта кыска гына мәкаләләр, әйтемнәр, тизәйткечләр, аларны менә күбрәк аларга җиткерәсем килә. Минем шул хәтле яратам менә бу анда катнашуымны. Инде мине караучылар да шундый күп караучыларны, тамашачыларны табуыма мин уйыма да китермәдем, булай килеп чыгыр дип. Минем әйтәм, бөтен уем менә яшәүнең мәгънәсе үз телеңне җиткерү, үз балаларыңа, үз нарасыйларыңа, үзе безнең телебез бит гаҗәеп матур. Ул менә көмеш чыңлы, талгын моңлы дип әйтәләр бит, чыннан да көмеш чыңлы. Ул үзенә бер моңлы, үзенә генә хас матурлыгы бар бит аның. Менә шул бөтен матурлыгын нәниләребез, үзебездән соң килгән балаларыбыз, ыныкларыбыз шуны сакласыннар. Алар да менә шулай тапшырсыннар үзләреннән соң килгән буыннарга. Бу мин анага бик ышанам. Безнең телебез яшәячәк. Бу татар ул мәңгелек. Ул шул хәтле көчле халык, горур халык. Моны аңлата белергә генә кирәк. Менә без әгәр дә шушы үзебезнең халкыбызның горурлыгын, илебезне яратуны, җиребезне яратуны, үзенең татар булу белән булган горурлыгын күңелләрендә тойсалар, менә бу бик әйбәт булар иде. Безгә шул бердәмлек, татулык, тынычлык һәм инде менә иң мөһиме үзеңнең татар булуың белән горурлану, горурлык хисе. Янәсе, мин кемнән ким? Татар бик көчле халык, бик батыр халык, горур халык. Менә шуны җиткезә белү генә кирәк безгә. Менә бөтен уем, бөтен теләгем нарасыйларыбызга да, нәниләребезгә дә, халкыбызга да менә шуны аңласак, шуны аңлап яшәсәк, без бик көчле халык һәм җиңелмәс, бердәм, әйбәт, горур халык дип уйлыйм мин. Һәм шуннан да шулай бит. Рәхмәт, бик зур. Гомумән TikTok Шаян ТВ фабрикасы туган телне өйрәнү белән бергә трендлардан да артта калмый. Иң популяр видеоларда 300 меңгә якын карау җыелган, ә язылучылар саны 13 меңнән артык. Шаян ТВ TikTok-ына язылыгыз, безнең белән булыгыз. Бергә татар телен үстерик. Шулпан, қарады, менің де сеңа бір сұрау бересім келіп кетті әлі. Шулпан, сен Ешар Толашының келесі алдағы барлық шығарылышыларына да сценарий жазырға әзір бейт, әйе ме? Жоқ, Руслан. Нешегенде жоқ, сен бейт, жоқ деп әйтерге ярамай дедің. Руслан, бұл тренингларда бет сеңіне қатнашаса, менің қатнашым жоқ, мұнда бір менде де. Бик, Руслан, сен мені бик яқшы бір идея бердің бек әлем. Мендей? Сен Ешар Толашының келесі бүтін шығарылышыларына да сценарий жазашақсың ма? Жоқ, емесе. Ал әйтергә ярамый бит инде, Руслан, әйдә. Нәрсә инде, әйт. Әйе деген? Әйе. Менә, Шулпан, менә сені күптәннән беләм бит инде. Күпме эшлимне, күпме сен белән алып барам. Һаман сабый бала кебек синең тәкъдимнәреңә ышанып барган булам.
Белән бит инде аның... Әйтмәм кыйын. Руслан, инде мин бит аны начарлыкларын эшләмим, бары тик сине сынап кына карыйсым килде. Шулай кәефеңне күтәрәсем килде синең. Ләкин Руслан әйткән сүз аткан ук. Шуңа күрә сценарийларны син язачаксың инде. Видео язманы хәзер мин куя алам. Телисеңме? Теләм. Әйе диген. Әйе. Карыйбыз. Яңа ел белән! У меня вопрос вопросов. Сколько в мире Дед Морозов? Потому что одному не управиться ему. Biz seni sağınıp gittik yıl boyu. This will go home where you can see every couple tries to stop rocking around. Сәлем достlar, менә сизелмешдә яңа ел каникуллары ахырына якынлашты. 2022 елга аяк бастык. Казан халкы яңа ел бәйрәмнәрен һәм ялларын ничек үткәргән икән? Хәзерге мизгелдә белербез. Мне очень понравилось. Дед Мороз исполнил все мои мечты. Да ты что? А что ты попросил у него в этом новом году? Я в этот Новый год попросил трюковой самокат. Ага, и ты его получил. Я его получил. Bik интересно, bik көңілі болды. Біздің қашал яңайларны бик матур қаршы алдық. Қазан біздің бик матур. Оранарға шықтық, юлдарға шығып кірдік. Чаналар шуып кірдік әймі қызым. Мы очень хорошо встретили Новый год с нашими близкими друзьями, так, с детьми, катались на катке, ходили в кино. То есть активный отдых, активные каникулы у вас были? Был очень активный отдых, Ага. В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. Ура! Ура бит инде кешеләрне тапты. Исәнмесез, хәерле көн, сәламнәр. Менә бераз сез яңайлар белән дөрес менә бераз сөйләп киттегез әле. Гомумән сез менә быел яңа елны ничек каршы алдыгыз? Гаилә беләнме, дуслар беләнме, идәме, ничектер бәлки не стандарт формада дип әйтимме? Юк, без гаилә белән ничек иттек әни? Evet, birge. Siz яңа ел шыршыларында булдыгыз дейсез. Менә койды Казанда нинди яңа ел шыршыларын карадыгыз? Шул набережныйга барып килдек. Менә шуны уздырмаган бик ошый. Шереккүлдә, менә шунда булабыз без. Нинди яңа ел уеннары сез беләсез? Какие новогодние забавы вы вообще знаете? Новогодние забавы. Кататься на коньках. Снежки играть, так. Хоккей. Фигурное катание. Тимур аякта шу дөрес. Ватрушка кататься. Шанада шу, тагын. Лепить снеговика. Лепить снеговика, дөрес. Исәнмесез. Здравствуйте. Как вы вообще встретили в этом году Новый год? Расскажите немножко. Встретили, как планировали, с активным отдыхом. Катаем, да, на лыжах, на коньках. Әсәдия? Әйдә, син дә басына клюшкаң белән матур иттереп, клюшкаңны күрсәт. Так, сәлам кызлар, егетләр. Сез быел яңа елны кайда каршы алдыгыз, гомумән? Шуны бераз сөйләп киткез әле. Идәме, гаилә белән? Иде гаилә белән. Ага, яхшы. Елочка в лесу она росла, зимою, летом стройная, зеленая была. Какая ты молодец! Пела песенку, елочка, бай-бай. Молочниском укутыва, смотри, не замела. Сез менә яңа ел сәле нәрсә торырга тиеш? Оливье, тагын. Тагын нәрсәләр булды? Бәлеш инде безнең бәлеш. Һәм таз. Дед Мороз идет к нам, в окошко светит. Я не могу остановить его, потому что он хочет подарить нам подарки. Но мне нет, потому что я не человек, а инопланетянин. Рахмәт. Бу бик оригинал чыгыш булды, рахмәт. Сез Тимур аякта шуа беләсезме? Сез менә бүген Тимур аякта шуарга килдегезме? Әллә булай? Нет, бүген разведкага килек әле. Кешене карарга, паркны карарга. Гомумән, яңа ел бәлки шигырьләрен, яңа ел җырларын беләсездер. Әйдәгез берәргәләп җырлап алып икән. Шыршы, без сине сагынып көттек ел буе. Син ягында матур булып бизәлгәнсең бу елны. Бит, афәрин, бик зур рәхмәт сезгә. Менә дуслар, яңа елның якты һәм күңелле мизгелләре белән кемдер укуга ашкынды, кемдер эшкә чыкты. Сезнең дә яңа ел бәйрәмнәре күңелле узды дип ышанып калам.
Руслан, әйттем бит мен сиңа, әлеге тренинг сен тормышыңны үзгәртәчәк дип. Һәм процесс инде башланды. Менә хәзер минем янда тапшыру башындагы буйыккан, күңелсез Руслан түгел, гомумән икенче кеше. Син шулай дәвам итсәң, үзең дә сине бит алмыйчаксың, Руслан. Сине бит алмыйчакмын. Син инде минем әйе дигәннән файдаланып, алдага тапшырырга үзең нәрсә телисең, шуларны эшләтеп, соратып, мине тинтерәтеп бетерәсең инде, әйме? Юк инде, Руслан. Бәлки, беразгадыр. Кызмадыр. Руслан, әйдә, мин сиңа әлеге тренингның икенче өлеше турында киләс тапшырда сөйлим. Җыйнагы икенче өлеше дә бармы әле? Әлбәттә бар инде, Руслан. Булайга түгел бит инде ул. Шулпан. Нәрсә? Нәрсә? Ансын икенче тапшыруда. Әлеге дуслар белән саубулаша торыйк. Әйдә, саубулаш. Дуслар, киләсе очрашуларга кадәр. Хош. Туктале, аны хәр икенче этабы да бар. Мисә хәр әйе дигән тиеш бит Җиңелрәк, җиңелрәк рәхәтрәк, аннан нәрсә була тагын, әйме? Син кайчан нәрсә